Сейшембе Татьяна Голикова Россияда 30 октябрьдан ял көннәре игълан итү тәкъдиме белән чыкты. Эпидемиологик хәл кискен төбәкләр аны 23-ннән үк кертә ала дип белдерде. Бу мәсьәләдә карарны Владимир Путин кабул итә. Шәршәмбе ул оператив штаб тәкъдимнәрен хуплады. Сейчас особенно важно сбить пик новой волны эпидемии. В этой связи с учетом сложившейся обстановки безусловно, поддерживаю предложение. Эпидемиология хәл катлаулы булган төбәкләргә эшләми торган атнаны 23-ннән үк башларга рөхсәт бирделәр. Әйтик, Пермь крае, Самара, Түбән Новгород, Курск өлкәсендә эшләми торган көннәр киләсе атнадан башланачак. Ләкин күпчелек субъектлар моңа бармады. Шул исәптән Татарстанда хәзерге хәлне вакцинация барышын эшмәкәрләрнең мөрәҗәгатен истә тотып ял атнасы 30-ннан башланачак. Әмма бу берүзлексез эшли торган предприятиеләргә, тормыш көнкүрешне тәэмин итүче оешмаларга, дәүләт һәм муниципаль хезмәттә булучыларга, күп функцияле үзәкләр һәм белем бирү оешмаларына кагылмый. Шулай ук медицина учреждениеләрендә тулы көченә эшләячәк. Республика хастаханәләрендә ковид пациентлар өчен моңарчы көтелмәгән сонда 7000-нән артык ятак җәлеп ителгән. Алар 95%-ка тулы. Балалар да авырый. Алар өчен ковид госпитальләр ачыла. Ярчаулык һәм Лениногорскида планлаштыралар. Атнаның һәр көнендә Россиядә 2 аяныч рекорд теркәлә. Үлүчеләр тәүлегенә 1000-нән, авыруны йоктыручылар 30,000-нән артты. Татарстанда да охшаш хәл. Бер атна дәвамында без ковид диагнозы куелган 60-ка якын кешене югалттык. Шунысы мөһим, реанимациядә ятучылар арасында прививканың 2 дозасында алучылар юк диләр сәламәтлек саклау министрлыгында. Больные, которые реально прошли вакцинацию. Реанимациядә вакцина кодатучылар очрамый. Әйе, прививка белән авыручылар бар. Хроник авырулары булганнар уртача уздыра. Үлем очраклары теркәлми. Бу атнада Татарстан вакцина ясату күләмен арттырган төбәкләр исемлегенә керде. Көн саен аны 30,000-нән артык кеше кодата. Республикада яңа пунктлар ачылды һәм аларның саны 175-кә җитте. 30 октябрьдән республикада кайсы оешмалар эшләячәге киләсе атна башында тәгаенләнәчәк. Әлегә бездә QR-код режимы үтәлешен тикшерү дәвам итә. 41 тәртип бозу очрагы ачыклана, 38 җинаять эше кузгатылган. Кайбер очраклар буенча суд утырышлары уза. Яңа кагыйдәләр, яңа режим турында бөтен Россия җәмәгатьчелек фикерен өйрәнү үзәге халыктан сораган. Анда катнашучыларның 64% медицина оешмаларында эшләүчеләргә мәҗбүри вакцинацияны хуплый. 56% QR-код яклы. 55 оешмаларда эшләүчеләрнең 80%-ында прививка булырга тиеш дип саный. Фәрүзә Мәҗитова, Яңа гасыр каналы.